кыңгырауларны шыңлатып, шәп яңалыкларга бай бер атна узып та китте. Татар эстрадасы өчен ул ниләр белән истә калган, хәзер барысын да белербез. Бу чыгарылышта Лилияна Ирназарова аварияга очрап, бер ирне кыйнаган. Рифат Зарипов 2 яшьлек кызын эзли. Рус эстрадасының популяр җырчысы Нюша татар телендә җырлый башлаган. Әлеге һәм башка яңалыкларга өстәп, Байбулаттан репортажда карарбыз. Барысын да сезгә мин, Рената Тый сөйләрмен. Башлыйбыз. Узган атнада Лилияна Ирназарова белән бик күңелсез вакыйга була. Җырчы улы белән эшләре буенча шәһәргә чыга. Юл йөрү кагыйдәләрен бозмый, тыныч кына үз полосасыннан барганда, җырчы каршына кинәт машина килеп керә. Аның юлын бүлеп кистерә. Шактый кызулык белән барган Лилияна әлбәттә тиз генә туктый алмый. Казан-Уфа юлын еш таптаучы Лилияна инде ничә еллар тимератта йөрү сәбәпле ситуацияны үз кулына алырга өлгерә. Хәлакәтне булдырмас өчен машинасы белән юл читенә төшеп китә. Вакыйга моның белән генә тәмамланмый. Җырчы әлеге машинаны куып тота һәм ЮХИДИ хезмәткәрләрен чакыра. Калганын Лилияна үзе сөйләр. Я умею там себя контролировать, а тут со мной был, во-первых, ребенок, во-вторых, я сама беременная, очень испугалась за свое здоровье, за свое состояние и за старшего сына. И я просто вышла и по инерции, учитывая то, что у меня очень, в жизни очень боевой характер, даже беременность, как показала, не спасает, оказывается, от этого, я просто взяла и пнула его с ноги. Тем самым оглушила его напрочь до приезда полиции. Рифат Зарипов 2 яшьлек кызын эзли. Бу хакта җырчы үзенең Instagram аккаунтында хәбәр итте. Кызымызла берем дуслар инде икенче көн кит. Җырчы кызы барлыгын журналистлардан белә. Бер матбугат чарасы Рифатның кызы татар телле балалар бакчасына йөри башлаячак дип мәгълүмат бирә. Менә шул статьядан соң Рифат кызын эзли башлый да инде. Алай гына да түгел, җырчыга дуслары да ярдәмгә килә. Шулай итеп, дуслар, без жди меня тапшыруын дәвам итәбез һәм бездәге кунак бүген Рифат Зарипов. Рифат 2 ел буе үзенең кызын таба алмыйча Казан урамнары һәм башка шәһәрләрдә йөреп эзләгән дип язганнар журналистларыбыз. Моның турында Рифат нәрсә дип әйтер? Рифат, исәнмесез? Сез үзегезнең кызыгызны дөрестән дә югалтдыгызмы? Миңа моның турында сөйләү бик авыр. Рус эстрадасының популяр җырчысы Нюша татар телендә җырлый башлаган. Нюшаның Зәңгәр туман җырын башкаруын видеога төшереп, Instagramда урнаштырганнар. Аның кыска вариантын карап китик. Бит. Бәлки Нюша татар милләте өчен дә иҗат итә башлар. Уңышлар телик аңа. Шоу-биз тапшыруының иң тәмле өлешләренең берсе. Байбулаттан репортаж. Байбулат татар эстрадасының танылган җырчысы Рифат Зарипов белән квадроциклларда йөрергә барган. Әлбәттә, егетләр күңел ачып кына калмаган. Рифат яңалыклары, иҗади планнары белән дә бүлешкән. Репортажны карагач, без дә аларны белербез. Карыйк. Сәлам дускайлар. Тәрәз артында җәйнең иң матур көннәре хөкем сөрә башлады дип әйтә башласак та буладыр. Шуңа күрә без рәхәтләнеп бүген табигать кочагына ял итәргә чыктык. Килгән кунагыбыз нәрсә турында сөйләр, без аның белән нишләрбез, гомумән кем ул? Алга таба карап белерсез. Бүгенге кунагыбыз татар эстрадасының уникаль артисты, Оренбург егете, Түбән Кама кияве, танылган җырчы Рифат Зарипов. Рифат, сәлам. Ничек кайфлар? Әйбәт, шәп, сине күргәч, вообще күтәрелеп китте. Минеке дә. Беләсеңме? Әйтәле миңа, менә сиңа бары тик бер генә сорау. Спортны яратасыңмы? Икесен дә яратам. Гомумән синең квадроциклларда йөргәнең бармы? Квадроциклларда юк, квадроциклда гына йөргән бар. Берсендә генә, әйме? Берсендә. Бу тоже бик әйбәт сәләт. Менә бүген йөреп карыйбыз, Аллага тапшырып. Ага.
Менә без хәзер дә синең белән басып торабыз, беләсең, бу теге сыерчык оясында. Бу сыерчык оясына карагач теге сине сыерчык чыпчыгы дип әйтәсе килә, синең барча әле шундый җырың. Дуслар, без бүген Good Speed дигән җирдә, монда безнең квадроциклларны йөрергә бирәләр, йөрергә өйрәтәләр. Гомәр, юк, монда шундый рәхәт, шундый күңелле булырга охшап тора. Рифат, ничек сиңа? Күп сөйләшмәй, киттек, шабышабыз. Әйдә киттек, төш. Рифат, ничексең? Ничек икәнен әйтеп бетереп булмый. Мондай беренче тапкыр күрәм. Әйдә киттекме? Менә дуслар, рәхәтләнеп йөрдек шушы тимер атларыбызда. Хәзер инде бераз гына әңгәмә корсак та була. Рифат, ничек синең кәефләрең? Ничек сиңа ошадымы гомумән йөрүләр? Мин инде кәефләр шәп беренче сорауга. Кәефләр минем беркайчан начар булганы юк. Гел шулай гына булып торсын. Мин инде үзем һәрвакытта юлда, гел рульдә йөрим. Бу транспортта йөрү минем өчен бер уен инде ул. Рәхәт булды. Хәзер инде гомумән сөйләп җибәр, менә ничек синең соңгы вакытта ниләр эшләп, ниләр майтарып йөрисең, ниләр җимереп йөрисең? Хәзер бит инде концертларың синең тәмамланды, шулай бит. Җимергәннәрен тизеп монтажлабыз. Шуннан да үзең әйтеп үттең инде, концерт программасы ул минем генә түгел, күп артистларның хәзер шушы җәй аенда әзерләнәбез яңа программага, яңа җырлар, яңа юмор, яңа биюләр, яңа костюмнар, барсы да яңа утлар, яңа шоу эшләргә тырышабыз инде. Шуның өстендә җимерелеп яту әле. Димәк инде яңа сезонга әзерләнәсез, димме? Нәкъ шулай. Бармысың әле теге бренди идеялары, программасы нәрсәгә багышланган була, темалары? Темалар дип андый мин безнең бер концертта ул хәтлек теге темага багышланган дип әйтмәс идем инде. Аның барыбер бар шаян урыны, барыбер бар мәгънәле урыны, тәрбияви урыны да бар. Шулай бара инде ел саен теге елата торган урыны да бар, көлдерә торган урыны да бар. Шундый быел да шулай булырдыр дигән өмет белән тырышабыз. Гомумән Рифат Зарипов стиле индеме? Рифат Зарипов темасы. Рифат Зарипов концерты була. Менә Сабана әйтеп үтергән. реклама давай. Узган сезонда синең ничәләп концертың булды якынча? Якынча түгел, без һәрбер концерт санап барабыз. Миңа һәрбер тамашачы, һәрбер район, һәрбер авыл, һәрбер шәһәр кадерле. Без иң беренче сезонда концертта эшләгәнбез 168 концерт булган инде. Авыллар белән бөтенесе бергә. Быел менә инде районнар, шәһәрләр генә кереп 152, 152 бер мөхәр. Менә шушы 52 51 менә шулай булды. Якынча була да инде. Якынча булды башыннан да. Әле хәтердә 52 бугай. Менә киләсе сезонга күпме планлаштыргансыз әле? Ансы якынчамы төп-төгәл беләсең балансын? Төп-төгәл бере-берендә белеп булмый, алдагысын бер Аллаһ Тәгалә генә беләдер. Күпме язылган шулар булсын инде. Менә шулай сезон белән йөргәндә әйтик без булабыз Оршада, алар билгеләнгән инде уже 6 ел рәт йөрелгәч, ноябрьдә безнең Татарстан, февральдә Башкортстан, һәрбер үз шәһәр көне билгеле, аны шул көнне концерт куябыз икән, менә узган елны ук без ул көннәрне уже рус әйтмешле бронировать итеп, үзебезнең көннәрне алып киттек. Менә бренди үзгәрешләр булачакмы соң әле? Менә синең бит инде 7нче сезон булачак, менә калган сезоннарны артта калдырып, менә быел ниндирәк бренди теге сюрпризлар көтәме? Менә шундый әйберләр бармы? Сер итеп кенә әйт әле. Сер итеп кенә тапшыру уже, да? Сер булып калсын тапшыру.
андай әйберләр эшләргә тырышабыз инде. Ала менә мин каян белим ничек чыгачагын. Әле менә майның бүгенчә 20-се генә. Безнең концертлар 1 октябрьдән башлана. Шушы җәй аенда 3-4 айда без барыбер клипларда эшлибез, җырларын да яздырабыз. Мин әле нинди җырлар булачагын да белмим. Әле барыбер без төркем белән очрашып, төркем белән генә түгел, минем ярдәмчеләр, киңәшчеләр, шулай авторлар барысы белән бергә очрашып бер әңгәмә ясаячакбыз. Бер генә дә түгел әле ул. Бик күп фикерләр алышачакбыз. Нәрсә калдырырга, нәрсә искене калдырырга, нәрсәсен яңартырга барсын да. Менә бу сорауны син миңа октябрьнең башында бирсәң, мин сиңа төгәл дөрес җавапларны әйтәчәкмен, яме? Октябрьдә тагын чакырам алайса, тагын сөйләшербез, яме? Сөйләштек. Менә бит инде синең теге елны составың тулайым диярлек алмашты, яме, үзгәрде. Киләсе сезонга син әле хәзер биючеләр эзли башлагансың. Менә бу ниләр белән бәйле бу менә состав алмашуы бераз гына? Состав алмашыну әйе узган елны безнең Хәнипа Фәрхи безнең баянисты Илнур Саттаров белән бергә эшли башладык. Илнур килде, баянчылардан барабан истәдек. Шулай ук Мамадыш районыннан яшь егет, өметле егет Риназ исемле малай безнең белән кушылып китте. Биючеләребез генә үзгәргән иде. Хәзер инде бу ел биючеләр шулай йөри алмаячак. Безгә яңа дәртле, энергичный, очып тора торган, янып тора торган 2 пар биюче эзлибез. Мөрәҗәгать итегез, языгыз, көтәбез, бергә гастрольгә чыгабыз. Номерыңны әйтеп җибәр. Номер шулык. Үзгәрмәде, шулык. Менә хәзер тагын сорап китим әле синең гаилә якларында ничегрәк синең теге концертлар тәмамлангач хәзер бераз гына теге ял итәргә исәп бармы? Ял итәргә барырган бер кая яки инде Оренбургга гына кайтасызмы, Нижнекамскка гына кайтасызмы, кая барасыз? Ансы да Аллаһ Тәгалә кулында планнар бар инде. Ул бит инде барыбыз да теге концерт сезоны төгәлләнгәч, яз көне майда бит инде бетә концертлар. Һәрбер артист кая да булса барырга тырыша, барып кайтасы килә бит инде. Без дә шул кешедән калышмаска дип Төркиягә булса да барып кайтырбыз дигән өметләр белән торабыз. Алла теләсә. Булай гомумән алганда гаиләң белән күпме вакыт уздырасың якынча? Якынча гаиләм белән гастрольдә вакытта гаиләсез уза инде ул. Без чыгып китәбез дә, менә әйтәм бит, октябрь башыннан гастрольләр башлана. Минем шушы май башына кадәр график тулы билгеләнгән, язылган 25-26 көн гастрольләр, концертлар куйдык аена. Ул бик күп икән, бик артык икән. Менә бу соңгы февраль, март, апрельләрдә минем тавышта утырды. Беренче концертны күчерергә туры килде. Шуңа күрә бу ел инде Алла теләсә графикны әз генә акыллырак итеп, әз генә ялларда ясап эшләргә тырышабыз, чөнки кеше теге үзеңә ышанасың кай вакытта, все булдырам. Ул көч булганда булдырасың, көндә эшләп, тавышта утыра, хәлдә бетә икән. Шуңа күрә күбрәк гаиләгә дә игътибарны ясарга кирәк, чөнки малай да үсеп бетеп бара икән инде уже. Аллага шөкер, әти дибендә шәле. Шуңа күрә быел менә Алла берсә графикны генә җайлабрак, уйлабрак эшләрбез инде. Менә улым ислам турында әйтеп җибәрдең, яме, без сине теге Инстаграмнан карап беләбез инде. Әйме улым дип кая барган сайын, яме. Ничегрәк аның хәлләре? Ничек кайларга йөриннәр белән шөгыльләнә? Энекәш, сеңелкәш сорамыйм әле. Энекәшләр сеңелкәш сорый, кыз кирәк ди. Кунаклар килә кай вакытта бәләкәй кызлар белән уйный, садикта да яки үзебез бер урамга барсак бәләкәй кыз күрә дә, әни кыз алып кайтыйк, әни кыз кирәк ди. Әлбәттә сорый. Исламның һөнәрләре бик күп, ул шуннан да иҗат анарга әнисе биюче булгач, миндә тоже әзме күпме ниндидер теге бардыр инде ул безнең икебездән дә кушылган ахыры. Ул әйтәм бит, иде алдырды гитара, баян, барабан, бөтен инструментлары бар, үзе җырлый, үзе бии. Безнең концертларны бер 20 тапкыр булмаса да бер 17 тапкыр карагандыр инде минем концертны. Хәзер безне тизеп утырта да, билетлар сата да безгә, залда үзебездә иде концерт куя, үзе уйный, үзе җырлый, безне без биюче генә хәзер иде. Тамашачы да түгел. Без бераз тамашачы, биючеләр булмагач безне биетә. Шул. Булай җырга тартыламысың менә? Сез бит аның белән балалы сәләнкәдә дә бергә чыгыш ясаган идегез, име? Хәтерлим, ошады маңа менә әлеге гамәле. Ул әле балалы сәләнкәдә катнашканда аларга бары тик 2 яшьтән әз генә өстәрәк иде. Ул әле юнлап сөйләшә дә белмидер. Хәзер инде әзме күпме сүзләре күбрәк чыга, чөнки 2 телне дә үзләштерә, татарчаны да, русчаны да авыррак, хәтта садикта да, булай да инглиз теленә дә тизрәк ачылсын дип инглиз телендә бултыбыз. Баланың башын бултыбыз инде. Менә нәрсә дип ачылыр, нәрсә дип теге конкретрак сөйләшә башлар, татар булырмы, инглиз булырмы, рус булырмы? Аллаһ Тәгалә кулында. Инде һөнәрләре бик күп. Җыр, музыка ягына сәләте бардыр дип саныйм. Шулай итеп сизелә. Әгәр дә менә үсеп җитеп, әти, яни мин артист буласы килә дисә, каршы киләчәксезме, юкмы? Үсеп җитеп, үзе аңлап, әгәр шуннан да шунарга әзер икән, шунарга сәләтле икән, булам дисә, менә мин бул дип әйтеп кенә дә, мин булма дип әйтеп кенә дә аны тыеп кала торган әйбер түгел бит инде ул. Менә шишмәне күп генә томаларга тырышсаң да, барыбер каяндыр юл таба. Таланты булса, ул барыбер ярып чыгачак. Ничек тели Аллаһ Тәгалә ничек язган, иң мөһиме
кішілеклі кіші болсын деп кенә телим мен аларга. Һөнәрен инде улсайлар, мәгънәле булсын, тәртипле булсын, итәгатьле булсын, һәм инде әзгенә теге скромныйракта булсын. Әтисе шикелле. Әтисе шикелле. Менә даже шуны әйтеп куюңда да шул сизелде бит, шул сыйфатың. Менә бит инде сөйләшә башлаган икән, кәшләр, сеңелкәшләр турында ислам сорыйдыр, ярар, әти әнисе ничегрәк карый микәнсең моңа? Зариповлар гаиләсендә көтелмиме соң әле шундыйрак вакыйга? Менә хәнчек дип әйтсәм, дөрес булыр икән. Шуның өстендә эшлибез дисәм, матур яңгырамас инде. Тырышабыз инде. Бездә ул бит бездән генә тормый, ул Аллаһ Тәгаләнең бүләге, Аллаһ Тәгаләнең җимеше, вакыты җитмичә, менә вакыты җиткәч, менә без шоубызны төшерәбез. Вакыты җиткәч, шәшәгә алма бирә. Вакыты җиткәч булыр, Алла теләсә. Менә безнең дә хәзер тапшырыбызның шундый вакыты җитте, беләсеңме? Хәзер бит инде соңгы кыңгырау вакытлар килеп җитә инде. Кайсыз бер җирдә булган да инде ул. Менә шуннан чыгып, хәзер мин сиңа берничә сорау бирәс килә. Синнән мәктәп программасын тикшереп аласы килә. Син ризамы моңа? Бик риза. Мин мәктәптә нык сеңдереп укыдым. Әйе. Син Калып укыдым. калдырып укыттылар деген. Юк, шаяраңламсын. Менә хәзер белербез. Бездән аерылмагыз. Менә Рифат, менә шунда әйбер бирәм мин сиңа. Бу беләсеңме, менә безнең уеныбызның шарты шунда, әгәр дә җиңсәң, улыңа исламга кайтып бүләк итәсең. Менә бу шоу, моны всё моны бетермәгез, безгә башканы бирегез әле. Менә әгәр дә җиңсәң, име, шоу без тапшырган Татмостой телеканалдан исламга, Ислам Рифатовичка бүләк булачак. Бу яңамы бу? Бу яңа. Яңартабызга. Сорауларга җавап язарга тиеш буласың. Мин сиңа сораулар бирәм мәктәп программасы буенча, яме? Яхшы, әзер икелегенә куймагыз. Менә Рифат, беренче сорау сиңа. Урман сарыгын кем елаткан? Бу инде безнең татар халык әкиятеннән алынган әйбер. Кем елаткан микән? Моны син яз лучше, язып кына белербез. Синең исемең Байбулат бит инде, теге кем әле булган, теге балта белән килүче, Шүрәленең карма кыстырган. Шул инде син беләсең аны. Мин беләм, син беләсең. Син укыгач беләсең инде, син бит күп. Менә әйдә, быга башлана ул тоже. Быга башлана, менә шулай әйтәм бит инде. Син Байбулат, теге ни кем әле Батыр. Прошлый год. Балтыр. Әйе. Әйдә, яз инде, яме. Шуны юкка гына алып килгән димәсеннәр. Былтыр менә былтыр. Всё, бер бал бар, так, ике так. Моны бетереп атсаң да була. Икенче сорау, Россиянең иң популяр язучыларының берсе. Моны инде күпләребез белә. Конечно. Әйдә яз. Моны былай да әйтеп тә булай икән, менә Пушкин. Бөтен дөнья картасында бер илнең мәйданы итеккә ашаган. Менә ул кайсы ил микән ул? Беләсеңме? Менә картаны карасаң, аларның мәйданы дөрестән дә итеккә ашаган. Аларның итеккә ашаган, беләм мин аны. Менә даже итек дигәннән дә аңлап була ул илне, беләсеңме? Кукмарамы? Итек дигәннән аңлап була, менә итек дигәннән аңлап була. Менә ничен мин сиңа теге беренче ике хәрефен теге ит дигән ил юк бит инде. Нинди илсең? Итеккә ашаган. Туктар ясап карыйм әле, син мине сразу грузитмә, син бит миңа ясап. Әйдә, яз. Менә башы аның ит дип башлана тоже. Әйе. Ул илнең теге башы. Ит дип башланса нәрсәгә бит әле ул? Иягә битәң? Иягә бит. Индия? Ития? Итиндия. Ярар. Әйдә монысын калдырып торыйк. Дөрес, вот менә син укыган. Так. Хәзер тиз генә җавап бирә кирәк монысына, монысында язып торгансың була 7-гә 7 тапкырлагач. 49. Молодец. Әллә теге ни тапкырлау таблицасына 7-гә җиткәч башыңа тиеп бирәтләрме әллә? Юк, 5-тә шулай әйттеләр. 5-не кенә атыды беләм. Санкт-Петербург шәһәренең элеккеге исеме ничек булган? Ленинград. Ансын язып тормасаң да була. Ярар, так. Война, Эмир, тапшыру түгел ул, конечно, роман. Тапшыру. Лев кем? Лев Толстой. Менә шуның отчествосын әтисенең исемен әйтсәң? Миргазянович. Николаевич, әйе. Пока әлегә син бер генә нигә сорауга җавап бирмәдең, име? Соңыннан әйтербез без аны, яме? Чыршыда, менә бусы авыр сорау. Чыршыда нәрсә йомыркалары була? Чыршыда нәрсә йомыркалары була?
Мен синен көткәнем хәзер бу сорауга икенче сорау булып, ул шыршы атамы, кызмы дигән сорау көткән. Онсы да бар, шыршылар инде йомыркалары була. Алын үзенең йомыркалары була, аны чыга торган. Ул йомыркаларын кем калдырасың анда? Калдырсын, кошлар калдыр. Вот, молодец. Әйдә кошлар дип язып җибәр әле. Кошлар. Так, борынгы грек галиме, аның анты бар име? Ул ант белән бик күп түгел, бөтен табиблар куллана. Не инде теге Синең күп җавапларны җлай башлана. кем инде врачлар тотынып не бирәләр? Патриарх. Кем? Кайтинде, кара. Тукта. Син укытучыга да шулай дибезме? Әйтинде дип. Клятва кем мин экзамен биргәндә име мәчеттәге сыман узадыр минем бөтен экзаменнарым. Мин Раббым дип дуа кылып утырдым. Укытучы җавап биргәндә, я Алла дип утырдым. Туктале. Кара резко сорауга оныттым инде. Әйдә, әкрен генә сорыйм алайса. Борынгы грек галиме, аның анты белән бик күп түгел, бөтен табиблар куллана. Клятва Гиппократ. Әйе, молодец, Рифат Зарипов. Молодец. Так, безнең Урма күчнең ничә аягы бар? Инде безнең Барсы да үзенеке. ничә үзаңалар? Шул 8 инде. Молодец. Син уйнап кына әйттең әле? Точка попалмы? Ничек уйнап әйтим инде, мен бит укыган. Барсын да беләм. Менә бер хайван бар име, бер кош дип әйтимез ул. Шундый хайван име, кыш буе түбәнгә карап йоклый торган хайван ул. Панда? Ну, мен сиңа подсказка бирәм име? Ул кош. Кош. Теге иленеп, аягы белән иленеп йоклый. Инде теге тушканчык менә нәрсә дип аталар ул? Син беләсеңме алканат төркемен? Әйе, алканат төркеме. Менә шушы сүзгә ошаганрак кош ул. Алканат. Бар алканат бар, нәрсә канат? Канат бар, тагы нәрсә бар әле? Канат. Карлыгач түгел инде, карлыгач канат. Аның тоже ахыры канатка бетә. Алканат менә. Алканат һәм Ярканат. Молодец, ярканат. Шулай итеп безнең сорауларыбыз бетте. Безнең хәзер әйтәм ничә сорауга? 10 сорауга. 10 сорау булды бит, име? Төгәл җавап бирде Рифат. Нинди сорау синең күңелеңне кытлап тора һаман? Менә шул итек һаман кукмара күз алдыннан китмәй. Менә мин сиңа ит дип юкка әйтмәдем. Италия. Эй, сен Италия дип әйткән булсам, мин әйтәдем сорасы. Әйтмәдең бит. Шулай итеп 10 сораудан бер генә сорауга дөрес җавап бирмәгән булып чыга. Яра, райда теге укытучылар шикелле аванс белән булса да тартып сузып дүртле куяк. Дүртле куябыз инде. Юк, бишле куябыз дөрестән дә әйбәт булды. 4 плюсым әйдә. 4 плюсым. 4 плюсым булсын әйдә, менә шулай итеп куябыз. Үзенә куйды Рифат билгене. Алга таба барыйк әле без. Менә әйтәле, синең үзеңнең концертларыңа түгел, бар бит инде төрле масштаблы концертлар бит, төрле солянкалар, теге күп җырчылар җыелган җирләр. Менә андый концертларга синең тормыш иптәшең Диләрә йөриме синең белән? Менә мин күргәнем бар, сез андый теге татар җырлары мол, ТМТ премиясына бергә йөрисез андый җирләргә. Шушы синең белән йөрү гамәлен дәвам итәме әле ул? Йөрүен гамәлен дәвам итә алмыйсың, концертлар юк бит әле. Менә булган вакытта. Чакырган җирләргә барырга тырышабыз, шундый зур чараларда катнашырга тырышабыз, чакыргач әйткән солянкалар ул бит инде ай сайын булып тора. Әлбәттә безнең үзебезнең дә график бик тыгыз, шуңа күрә шушы зур чараларда катнашабыз. Әлбәттә тормыш иптәшем дә килә, үзем дә киләм. Булабыз, йөрибез бергә, рәхәт бит бергә. Ул синең өчен нык трактор әле, улаймы? Терәктә, кирәктә. Менә инде концертларыңны мин синән күптән сорамакчы булып бирим. Син шушы үзеңнең концертларыңны үзең оештырасыңмы яки ничек тә булса синең бер администраторың бармы, концертның директорларың бармы? Хәзер бит инде ул тегәндә әйберләр модада. Юк, мин ул хәтта модный кеше түгел. Концерт безнең үзебезнең төркемдә минем ике абый эшли. Алар икесе дә җәй буена афишлар билетлар ясыйбыз, чыгып китәләр районнарга, афиша билет таратырга, рекламаны алар эшлиләр. Башкортстан буйлап безнең шулай Эльвира исемле достыбыз бар. Ул булыша, ул ярдәм итә. Директор да үзебез, водитель да үзебез, артист да үзебез, барсын да үзебез эшлибез. Менә шулай Instagram'дан карап беләбез, синең бит инде концертларыңа теге төрле кызыклы хәлләр булаймы? Кемдер сиңа әтәч менгезә сәхнәгә, кемдер нәрсә бирә. Менә бик күп бит инде андый кызык хәлләр, ләкин шулай да менә шуларның барысын да айырып алып, берсен истә калдырганың бармы? Менә иң кызык хәл менә шуйды дип. Иң кызык хәл дип, әйе, чыннан да узган елны булды ул. Арчадан башланып китте ул, әтәч сәхнәгә чыгарып биргәннәр, аннан соң Теләче дә бирделәр, Саба да бирделәр, китте ул. Лаешта безнең дустыбыз
әдәби культура хуҗасы инде Илнур дустыбыз, ул безгә сәхнәгә үрдәк менгерде, алып менде. Ул үрдәкне теге түбәтәйләр кигдергәннәр, аларга теге нәрсәләр татарча мотор иттереп, татар үрдәк итеп, татар казы итеп чыгардылар. Шундый теге аны тамашачы да бик җылы итеп кул чабып каршы алды. Ул үрдәк әле шундый мотор иттереп үзенең теге бер походкасын әзерләнгән шикелле сәхнәгә килеп чыкты. Ул мотор иттереп чылбырга куелган иде. Шундый мотор булды, ул шулай истә калды. Әлбәттә, син әйтмешек, без бит инде көндә юлда, көндә концерт, көндә төрле тамашачылар очрашабыз, аралашабыз, күрешәбез, сөйләшәбез. Кызык хәлләр гел булып тора, аларның барышында истә калдырып бетереп тә булмый. Әгәр менә бер темага сөйләшеп китәбез икән инде бер шундый хәлгә менә син тавык дип әйттең, миңа шунысына да шу шайбалар искә килеп төште. Башка берәр теманы әйтәбез икән, шул хәлләр булырга мөмкин истә калганнар. Аның барысында истә калдырып бетереп тә булмый. Менә бар тик бер генә сорау, шул үрдәкне нишләттегез аннары? Әйтеп торасың инде аны. Бик тәмле иде үрдәк. Бик тәмле булды. Менә инде хәзер тагын бер сорау бирәс. Киләсен син бит инде беләбез, күпләр беләдер инде хәзер машинамны алыштырдың бит әлеме? Бит тәтәй булды. Ләкин бу бер турында бик теге афишламыйсың. Ни өчен теге күп кеше кертә бит инде, менә шундый машина алдым дип, мондый алдым дип, син моны турында бик әйтеп бирмисең. Ну, алган әйберләр инде кеше әйбер алмыйча тормый инде. Эшләгән кеше, исән кеше алыштырып тора, кемдер фатир алыштыра, кемдер йорт сала, кемдер машина алыштыра. Моны һәрберсен тик Instagram ачып кычкырсак бит әйберне. Менә мин бүген ашадым әле, менә мин уразада әле, мин ураза тотмыйм әле. Хәзер бит ничектер бер мода кетте. Теге менә теге уразада булганнар да булган булма интернетта миңа язалар. Син ураза тасым ураза. Бу лишний әйберләр. Машина алуда барсы да лишний. Мин аны әйтергә магу, әйтмәскә магу. Бу бит мин иртән тордым да бүген тишим чистарттым әле, битләремне юдым әле, иреннәремне алдым әле дип сөйләп торган шикелле бит шундай белән. Бу бит синең үз дөньяң. Эшләсәң икән үзеңә маш алдым, әйе, йөрергә кирәк шунки тегесе искергән иде. Аны чыгып мактану белән инде теге мактан кебек була бит инде. Нәрсә кирәк инде улай беләр. Миндә андый сыйфат юк. Бу сорауга җавап бирә башлагач диктор усаланып киттең, мине кыйнарга җыенмыйсыңдыр син. Әйе, усаламыйм просто. Шул сорауны теге минем андый гадәт юк. Миндә генә түгел, гомумән безнең гаиләдә юк, безнең токымда юк. Менә әйбер алдым әле, теген алдым әле, моны алдым әле. Алгансың, молодец, үзеңә. Әйт әле, әгәр дә Рифат Зарипов җырчы булмаган булса, шундый менә уникаль артист булмаган булса бит, кем булган булыр? Белмим, алай мин үземне шадик та санамыйм әле. Белмим, башка эшне эшләп караганым юк, 31 тула инде. Әйтәләр, башыңа төшсә башмакчы буласың диләр. Теге Аллаһ Тәгалә шушы юлны язган икән инде, шушы юл күңелгә җайлы, шушыннардан ләззәт алам, шуннардан рәхәт алам, шушы минем яшәеш, шушы минем тормыш, күз аллавым да шушы, бөтен әйбер шушы. Монардан башка әйберне уйлаган юк, уйларга да язмасын. Шушы юлдан матур иттереп, әкрен-әкрен генә ел сайын берәр баскыч атлый өскә үрләргә насыйп булсын гына. Менә шундый матур сүзләр белән инде хәзер үзеңнең тамашачыларыңа, безнең тамашачыларга, барлык караучыларыбызга рәхмәт сүзеңне дә белдерсәң була иде. Рәхмәт, менә микрофонны үзеңә тапшырам. Моны мен сиңа бирәм. Бу миңа кала бит инде. Исламга булай рәхмәт. Шуннан да тамашачыларга шуны гына телисе килә. Рәхмәт беренчедән син әйтмешли. Рәхмәт сүзен без һәрвакытта бер-берләребезгә һәрвакытта рәхмәтле булырга тиешбез. Исән сау булыйк, сәламәт булыйк, иң мөһиме. Илләребез тыныч булсын, күкләр аяз булсын, сугышлар чыгып китмәсен. Менә шушылай матур иттереп үзебезнең матур республикабызда, матур илебездә, матур җиребездә, матур дөньябызда куанып, шатланып, уйнап, көлеп, җырлап, биеп, шатланып яшәүләр насыйп булсын дип генә телисе килә. Рәхмәт. Рәхмәт. Табигать менә шундый матур булып торса ни бит, менә шундый рәхәт. Шулай булсын, чыннан да, менә шулай булсын, рәхәтләр яшәргә насыйп булсын, һәр вакытта күкләр аяз булсын, яшеллек булсын, барысы да булсын. Бер-беребезне хөрмәтләп, улылап, зурлап, матурлап яшәүләр насыйп булсын әле. Менә шундый матур нотада инде бүгенге чыгарылышыбызны тәмамлыйбыз. Шулай бит. Менә бу түтләрдә безнең әле кире кайтасы бар, тегенә хәтле. Хәшабабыз икән әле. Менә бетте дип торам бит әле. Ся, киттек без. Бездән аерылмагыз. Бүгенгә яңалыклар тәмам.
Барыгызга да күңелле эш атналары, яхшы яңалыклар ишетүегезне генә теләп, мин, Рената Тей, сезнең белән саубуллашам. Пока.